Татарстан Милли музейында «Мин Россия гражданина, Мин Татарстан баласы» акциясы Қазанның 14 яшы толған еш гражданларға паспорт тапшыру тантанасы узды. Еш гражданларға илнең шәхесен раслаушы төп документны Татарстан Милли музей директорының бірінші урынбасары Светлана Измайлова тапшырды. Үсіп келуші буынға патриотик тәрбие беруге юнәлдірілген акция оқушыларны туған як тарихы белән таныштыра, балаларда актив гражданлык позициясы, Россия дәүләте символикасы, герб, флаг, гимнга карата ихтирам һәм сакчыл караш тәрбияли. Россия гражданы Мин Татарстан баласы деген проект 2013 елдан алып, шынға ашырылып келе. Біз әлеге шараны балалар үшін истәлекле иттереп, тантаналы рәвештә музейга чакырып, аларны кунак итеп дигәндә, аларның паспортларын тапшырабыз. Әлбәттә, әлеге акция безнең Эшке эшләр министрлыгы белән берлектә шынга ашырыла. Алар безгә Казан шәһәренең бөтен районнарына акция Милли музейның үзендә генә үтми. Ул безнең бөтен музей филиалларында да уза. Паспорт тапшыру алдыннан әле үзебезнең музейда сакланган экспонатлар белән дә таныштырып китәбез. Паспортлар нинди булган, алар элек нинди алар юл үткәннәр. Петр Первыйдан алып бүгенге көнгә кадәр нинди үзгәрешләр күргән паспорт. Бу тантаналы чара барлык кунаклар күңелендә, бигрәк тә балалар өчен истәлекле һәм мөһим вакыйга булды. Әнигә хәбәр иткәннәрдер, әнием миңа әйтте. Минем шатлыгым эшемә сыймады. Бик горурланам үзем белән монда килгәнем өчен. Паспорт алгач, үз-үзеңне ничектер өлкәнрәк саныйсың. Әлеге көн паспортлы булган яшь гражданнар хәтерендә озак сакланачак. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.